Это говорит о том, что народ Азербайджана и Азербайджанда халк хакимият бирлиги бар. Азербайджан дәүләте инсанларын хаятыны яхшылаштырмагы өзүнүң әсас мәксәде хисап итер. Бу өлкәдә иктисади, социаль, идман саһәләрендә ва дигәр саһәләрдә инкишаф айдын görünür. Бу инкишаф тәкъдирә лайыктыр. Без президент Илһам Әлиев белән görüşümüz заманы Азербайджанның динамик инкишафы барәдә эшиттикләребезнең шаһиде булдык. Азербайджанның әразисенең бер хиссәсе ишгал алтында булса да, өлкәдәки сабитлек инкишафа мөсбәт тәсир итер. Дөнья İqtisadiyyatının çətin vəziyyətlə üzləşməsinə baxmayaraq, Azərbaycanda işsizliyin səviyyəsi minimuma endirilib. Əmək haqqı mütəmadi olaraq artırılır. Bu, ölkənin iqtisadi inkişafının daha bir göstəricisidir.